мәсьәләсе тел вакыйгасы дигәннән күренекле язучыбыз Атилла Расихның бер герое искә төшә. Хәбиб исемле ана теле буенча яшь аспирантның татарча вата җимерә сөйләшүенең, аерым сүзләр белән генә кызыксынуының һәм эчтәлек белән артык мавыгып китмәүенең төп сәбәбе ана телен сүзлекләр ярдәмендә генә өйрәнгәнлегеннән килә, дип яза автор. Чыннан да бу хикәя герое шәһәрдә туып үскән, урта һәм югары мәктәпне дә үз телендә укымаган, җитмәсәле, өендә дә үз телендә сөйләшмәгән. Шуңа күрә сүзләрнең мәгънәсенә дә, яңгырашы төзеклелегенә дә, аның фәкыйрь ана теленең башка телләрдән кергән алынмаларга бай булуына да аның артык исе китми. Бик тә гыйбрәтле хикәя. Атилла Расих узган гасырда ук читлек эчендә яшәргә мәҗбүр булган, җәелеп, киңәеп үсәргә мөмкинлеге булмаган, үз тарафдарларын югалта барган телләрнең язмышын бик дөрес бәяләгән кебек. Бу нәрсә? Бу алма. Молодцы! Куда була? Тиз генә, Вася, чык! Уңганнар дөньяны уч төбендә биетә диләрме? Хак. 30 еллык тәҗрибәсе булган Яр-Чаллы шәһәрендә укыткан Гөлназ ханым Мәхсумҗанованың нибары ярты елда балаларны шулай телле итүен үз күзең белән күрмәгән булсаң, әкият дияр идең. Ни хикмәт, бурыч йөкләмәләр һәм ваемнар ташып торган заманнарда укытучы апалары белән атнасына нибары 2-3 тапкыр күзгә күз күрешеп алган бу балалар татар теле гыйлеменең иң беренче баскычына ышанычлы адым белән менеп бара. Алар сайлаган юлның дөрестлегенә ничек инде ышанмаска? Ягъни сез менә татарча сөйләшкәндә, алар менә нәкъ татарлар сөйләшергә тиеш кебек, әйеме? Хәтта шулай итеп җөмләләрне төзиләр, әйеме? Инде күп нәрсәгә алар өйрәнделәр, хәтта мин дәфтәрләрне таратканда да алар миннән сорамыйча дәфтәрне ала алмыйлар. Гөлназ Максумовна, миңа дәфтәр бирегез әле, дип сорыйлар алар. Башта бир иде, аннары ул бит инде дустына мөрәҗәгать итә. Бирегез конструкциясе ул катлаулырак. Шуңа күрә инде без аны башта бир, аннан соң инде бирегез. Бирегез, аннары бирегез әле. Әле кисәкчәсенә ие. Кисәкчә дип түгел, без аны бер төзелмә итеп кабул итәбез. Бер сөйләм берәмлеге итеп кабул итәбез. А какой урок был? Татарского языка. А тебе понравился урок? Ты, молодец. 2002 елда ук, ягъни моннан 20 ел элек күренекле тел галиме Роза Хайдарованың рус телле балаларны татар сөйләменә өйрәтүче беренче дәреслекләре дөнья күрә. Бу китаплар хәтта телдән читләшергә өлгергән татар балалары өчен үз халкының зур дөньясына тәрәзә ачкан кебек була. Автор сүзләренә караганда, коммуникатив методка, ягъни сөйләм үстерүгә корылган бу уку китабы 11 ел дәвамында балаларның белемнәрен гадидән катлаулыга таба киңәйтеп, тулландырып килеп, иң мөһиме универсаль уку гамәлләрен үзләштерергә ярдәм итә. Ягъни сүзләр ярдәмендә балалар төрле ситуациядә сөйләшергә, аралашырга, үзара фикер алышырга өйрәнергә тиешләр. Тел ул ни өчен кирәк? Аралашу өчен кирәк. Берәү француз төрмәсендә инглиз сүзләрен йотлаган. 3000 сүз белгән, ләкин Лондонга чыкка сөйләшә алмаган. Без грамматиканы, филология тәртиптә алмыйбыз. Миңа бу китапмы дип сорарга миңа кирәкме? Мин аны сорау кичәксез дип әйтмим. Слово плюс м равняется вопрос. Бала уланы алып кирип китә. Аннан соң бит әле менә мин нәрсә белән чагыштырам аны? Кешене йөзәргә бары тик суга кертеп кенә өйрәтеп булган кебек, аралашырга телне бары тик аралашу ашагына өйрәтеп буладыр сыман. Бүген татар телен туган тел дип сайлаган балаларның 60% бу фәнне дәүләт теле буларак укый. Һәм ни аяныч, авырлыклардан баш аяк дигәндәй, бу балаларның саны елда арта бара. Чөнки татар телен дәүләт теле буларак уку үзенең бурыч максатлары, эчтәлеге, бирелеше ягыннан татар телен тирәнтен өйрәтүгә караганда күпкә җайлырак һәм ансатрак кебек. Рус телле балалар өчен язылган программада телне катлаулы грамматик формалар аша түгел, балаларда иң беренче чиратта сөйләшү, аралашу күнекмәләрен булдыру ягыннан өйрәтү күздә тотыла. Әмма балаларның телгә килү мәсьәләсен гадиләштергәннән ахыр чиктә аларның белем дәрәҗәсе үсә микән? Замана нечкәлекләренең җилегенә төшсәң, әллә ни артык мактанырлык нәрсә юк. Халык теленә ачкыч табу җиңел эш дип белдегезме?
Бездә менә мәсәлән инглиз телен укыган кешеләр барыбыз да. Без аны шундый коммуникатив метод белән укыган кешеләр әйме. Бүген менә 30 ел дәврендә ничә рус баласы коммуникатив метод белән укып чыккан балалар бар әйме. Ни өчен аларның барыбер берән-сәрәне генә сөйләшә? Бу бик сорау бик дөрес. Ни өчен бала сөйләмгә киләлми? Беренчедән без аңлап сөйлибез теоретик яктан. Ә бит укытучы шушыны технологияны сизәргә тиеш. Баланы сизәргә тиеш һәр дәрестә. Материалның күләм укытучы бүген баланың башы белән идарә итүче. Без әйтәбез, балалар оныталар. Без күрәбез, алалар аңлыйлар. Кытай мәкале бу. Аңлыйлар. Ә без эшлибез икән, без истә калдырабыз. То есть укыту эшчәнлек аша барырга тиеш. Бүгенге безнең рус телле балаларны укыту предметында эшчәнлек ул аралашу. Җиңел дип буш бугазларга гына тоелган бу эшчәнлекнең уңышлылыгы тел белгечләре әйтүенчә, дәвамчылыкны, эзлеклелекне, укытучыдан иҗадилыкны, балалардан аеруча тырышлыкны таләп итә. Бер дәреслектән укып икенчесенә күчү, укытучының коммуникатив методикасының барлык мөмкинлекләреннән файдаланмау һәм гомумән мәктәпләрнең бу мәсьәләгә шактый салкын карашы, дәреслекләрне алганда артык сайланып тормавы иң яхшы ниятләрне дә юкка чыгарырга мөмкин икән. Бүгенге көндә Татарстанда коммуникатив методка нигезләнгән берничә авторның берничә дәреслеге кулланылышта йөри. Аларның барысының да нигезе бер дип әйтсәң дә була. Һәм бу нигездә дөньядагы барлык чит телләр дә өйрәнелә. Зур бер агач кәүсәсен күз алдыгызга китерегез. Коммуникатив технологияләргә корылган барлык дәреслекләр, темалары, сүзләре, хәтта куелган сораулары, бурыч максатлары ягыннан да охшаш. Һәр берсе балаларны сөйләшергә өйрәтергә тели. Ә менә нинди чаралар ярдәмендә бу максатка ирешеп була? Бу инде авторларның иҗади эшчәнлеге, фәнни күзаллавы. Һәр тел белгече бу агачта үз җиләк-җимешләрен үстерә. 2016 елда Татарстанның Мәгарифне үстерү институты базасында мәктәпләр өчен заманча дәреслек языла башлый. 7-8 автор бу эшкә җиң сызганып керешә һәм шактый тиз арада Сәлам дип аталган өр-яңа уку китабы дөнья күрә. Турист. Сәяхәт итә. Дәреслек иң беренче көннәреннән үк укучылар һәм хәтта ата-аналар тарафыннан зур җылылык белән кабул ителә. Мондый китапны яратмаслыкмы соң? Мавыктыргыч уеннар, кызыклы җырлар, аудиоматериаллар, тормышчан диалоглар, чит тел дәреслекләре тәҗрибәсенә карап язылган бу дәреслек чуар бизәлеше, заманча геройлары, кызыклы темалары ягыннан да бер карауда күңелгә хуш килә. Мәсәлән, без 4-нче сыйныфта хәзер кая сәяхәт итәбез темасын карыйбыз да, әйме? Бүгенге дәресебез дә шуңа багышланган иде. Аның лексиканы кабатлатырга менә уеннары бар, флеш карталары бар. Җырларын җырлыйбыз. Һәр бер темада без җырларын ятлап барабыз. Балалар шын күңелдән шушы җырларны яратып башкаралар. Ел ахырында шушы җырлар буенча без әле концертларда оештырабыз, проект эшләре алып барабыз. Видеоларын бик күңелле, иштәлекле бирелгән, аларны дәресләрдә бик еш кулланабыз. Дәреслекләре шулай ук электрон вариантта кайсы ягы белән уңайлы, анда аудирование. Кирип, аудированияны тыңлап, балаларга бик ошый ул моментларда. Әмма шундый тиз арада мәктәпнең күңелен яулаган бу уку китабының кимчелекле яклары турында гәп кору, тырнак астында кир эзләүгә тиң кебек. Шундый зур эшкә тел-теш тидерәсе килми. Сәламгә зур өметләр багланган шул. Бу китапның быел федераль дәүләт исемлеккә кертелүе дә, ягъни дәүләт тарафыннан татар телен укыту өчен рәсми дәреслек тамгасын алуы эшебезнең юкка түгел икәнлеген раслап килә. Әҗерен генә күрергә язсын. План минимум бар, әйме? Минимум максат балалар татар телен яратсыннар. Әлбәттә инде максимум ул өйрәнеп, татар мәдәниятенә, татар халкына файда китерү. Бу телне белмичә дә бит файда китергә була. Телне белмәгән татарларны без ничек инкар итә алабыз инде? Алар да безнең халык. Алар сезнең төп максат телгә өйрәтү түгел идемени? Безнең төп максат, мин сезгә әйтәм, телгә өйрәтү ул иң югары ноктасы инде бу. 17 елдагы булган вакыйгаларның теге нигезе ул, мәсәлән, татар телендә анда ишен күп бирәләр, без яратмыйбыз, анда укып булмый, актуаль булмаган темалар һәм башкалар дигән шундый бер мәсьәлә килеп чыкты инде. Алайса бу яңа вазгыятьтә туган дәреслек.
Бу яңа вазгыятьтә туган дәреслек әлбәттә, һәм әйткәнемчә, әгәр дә минимум укучы бала бу дәреслекне кулга тотып, инкар итмәсә, әгәр дә аның димәк мәхәббәт туса, кызыксыну уянса, һәм хәтта без теге көткән нәтиҗәгә җитмәсә дә, әмма ләкин теге мәхәббәт калса, кызыксыну уянса, ул димәк максатка ирештек. План максимум инде сез аны үзегез дә беләсез, аңлыйсыз, ул татар телен өйрәнү, анда аралашу. Бу максимумга җитеп буламы менә бу дәреслекләрдән өйрәнеп, әгәр дә синең теләгең бар икән? Минемчә була, әйе. Андый балаларны күргәнегез булдымы сезнең? Мин андый балаларны күргәнем, дөресен әйткәндә, үзем әле менә харалар үсеп кенә киләләр. Заманча шартлар, матур китаплар һич шиксез укучыларның белем һәм күнекмәләрен зиһенгә алу дәрәҗәсен арттыра. Әмма бу сукмакларның дөресме, юкмы икәнен аңлар өчен иң беренче чиратта бу юлдан барып карарга кирәк түгелме соң? Мәктәп үзенә 5 елга бер алына торган дәреслекләрне сайлаганда ниндиләренә игътибар итә соң? Бу заман беребезне үги иткәндә, уку әсбаплары өчен дәреслек статусын алу эше сират күперен чыгуга тиң булганда, балалар күңеле өчен озак чиратта торганнар моны яхшы белә. Сайланыш вакытында укытучыларның энтузиазмы, эш тәҗрибәсе, китапның уңышлылыгы исәпкә алына микән? Сорау зурдан. Без бит прогресс артыннан куалап, ярты гасыр дәвамында 1 миллион бала укыган атаклы зәңгәр тышлы Алсу Булатлы әлифбабызны да мәктәп киштәләреннән алдырдык. Һәр уку оешмасы, мәгариф оешмасы үз вәкаләтеннән чыгып билгели, кайсы методика аңа якынрак, кайсы дәреслек аңа якынрак, һәм инде гомумән менә нәрсәгә нигезләнеп, алар сайлар теге яки бу дәреслекне. Мин шулай бәтерим тәкъдим буенча. Тәкъдим кемнән килә бу тәкъдим? Укытучылардан әлбәттә, безгә бит иң беренче чиратта укытучылардан тәкъдим кирәк. Әгәр дә укытучы бу дәреслекне белми икән, ничек ул аны тәкъдим итәргә тиеш? Аның өчен безнең авторлар чиратында шушы укытучылар янына чыгалар. Әйтик, менә ниндидер мәктәптә ул дәреслекне белмиләр икән, зинһар, ишекләр ачык, кирегез, аңлатыгыз, үзегезнең семинарларны уздырыгыз һәм шуның нигезендә мәгарифне үстерү институтын үзегезнең ярдәмгә тартыгыз. Менә шундый бердәмлек системалык рәвештә генә бу эшне җиренә җиткереп була дип уйлыйм. Бүген бармы бу бердәмлек? Мәктәп, автор... Минемчә, менә без шуңа омтылабыз бүгенге көндә. Әлбәттә, ниндидер кытыршылар бар. Мин аны теге ниндидер куркыныч әйбер итеп күрмим, чөнки бәхәс булган җирдә хаклы сүз туа, шуңа күрә ул бәхәс конструктив булырга тиеш. Дөресен әйткәндә, мин беренче класста татар телен яратмадым. Икенче класста безгә Раушания Сагитовна килде. Һәм мин татар телен ярата башладым, Раушания Сагитовнаны ярата башладым, ул да мине ярата башлады. Хәзер безнең үзара мәхәббәт. Һәм хәзер инде мин бөтен татарларны яратам, хөрмәт итәм. Бу инде тарихка кирип калган язма. Рус кызы Марина татар телендә сиптереп интервью бирә. Телне шундый дәрәҗәдә дә үзләштерергә мөмкин икән. Моның өчен ерак йөрисе дә юк. Kitaplar, kuyanar, kostümler, zinhar biliriz. 40 минут эчендә укытучы 40ка төрләнә. Берничә төрле эш алымы, сүзләр ташкыны. Әмма татар теленнән башка бер кәлимә сүз дә кирми. Яңа төшенчәләрне укытучы я рәсемнәр күрсәтеп, я ымлап, я хәрәкәт аша аңлатырга тиеш. Тәрҗемәсез. Балаларга балык урынына кармак тоттыралар. Ләкин мин монда дәреслек күрмәдем. Кайда ул сезнең дәреслегегез? Беләсезме, бу методика бит беренче 4нче классларга ничек корылган? Баланың психик физиологик үсешенә туры китереп төзелгән бу методика, әйме? Балаларның әлеге менә бу чорда дәреслек тотып укып утырасы килми дип әйтәсем килә инде. Һәм мин күрдем, монда бик күп менә карагыз әле, менә бу өстәмә материаллар, әйме? Сезнең алар бик күптер инде, әйме? Тартмачыклар ниндидер, рәсемнәр. Әйе. Шушы дәрес төреннән башка әле безнең лото уеннары кулланыла, домино уеннары кулланыла. Алар партага утырып, мәсәлән, рәсемнәрне каплап утыралар, үзләре сөйлиләр, үзләре шулай кайнап, уен рәвешендә шулай үзләштерәләр. Бу мәктәптә 2017 елгы хәлләрдән соң бер бала да, бер ата-ана да татар теле фәненнән баш тартмаган. Яңа килгәннәре дә дәресләргә бик яратып кушылалар. Башка мәктәпләрдә көнчелек тамырларын кузгатучы балаларның күзләрендә бу ут очкынының да мәктәпнең тантана
галәмәтенең дә бер сәбәбе бар. Мы стараемся для родителей проводить родительские собрания, показывать фрагменты уроков вот в таких вот игровых формах. И именно благодаря этому родители соглашаются на то, чтобы их дети изучали татарский язык. Балалар, қараңыздар, мұнда қызлар көпме, малайлар көпме? Қараңыздар. Қызлар көпме, малайларда көп үйде жоқ ма? Рузилия ханым Нигъматуллина үз вакытында чит телләр факультеты бетергән, узак еллар буе мәктәпләрдә балаларга француз, немец телләрен укыткан данлыклы укытучы. Аның хезмәт тарихында җиңүләр дә, җиңелүләр дә байтак. Татар халкы язмышында якты хәтер булып калган 90-нчы елгы бурылышлар дәврендә халык телендә туган тел мәркәзе дип йөртелгән Яр-Чаллы шәһәрендә махсус тел лабораториясе төзелә. Нәкъ менә биредә тел белгечләре рус балаларына татар телен өйрәтү өчен яңа ысуллар, яңа алымнар, яңа методлар эзли башлый. Тел белгечләре моңарчы Татарстан тарихында булмаган зур эшкә, дәреслек төзүгә алыналар. Адым-адым Чаллыда тел күтәрелә бара һәм бу мәртәбәле эшнең кайтавазы әле дә мәктәпләрдә яңгырый. Төп принциплары бар, аның 7-8 төп принцип бар. Шуның иң төп принципы тел мөхитендә укыту. Бер генә сүз русча да әйтмәү. Яңа сүзләрне хәрәкәтләр, картиналар, теләсәнчә, хоть сикер, анда уйна, елап күрсәт, җырлап күрсәт, только русча гына әйтмә. Шуңа күрә менә бу юл бик тиз нәтиҗә бирә. Башка системаларга караганда тизрәк нәтиҗә бирә. Ул аларга караганда яхшырак дип әйтмим. Бөтен дәреслекләр дә безнең коммуникатив. Бөтен дәреслекнең авторы дәреслеккә үз тәҗрибәсен сала. Ул елны инде Чаллылар бик гөрләде, олимпиадалар. Минем, әлбәттә, беренче нәтиҗәләрем үземнеке булды. Минем 7 рус кызым татар теле факультеты бетерделәр. Рузилия Нигъматуллинаның коммуникатив методка корылган беренче дәреслекләре Татарстанда эшләгән күп кенә практик укытучылар тел белгечләренең эш тәҗрибәләренә таянып эшләнә. Аларның һәрберсе үзеннән ниндидер бер яңалык өсти. Китапта чагылыш тапкан һәр яңа тема, һәр яңа сүз, һәр яңа бирем мәктәпкә кертелеп сынала. Республиканың 86 мәктәбеннән 119 укытучы бу тәҗрибәдә катнаша. 3 елдан соң яңа дәреслекләрдән укыган балаларның белем дәрәҗәсен капшап карарга булалар. 2000гә якын укучының татар теленнән булган белемен тикшергәннән соң махсус комиссияның күзләре түгәрәкләнә. Тәҗрибәдә катнашкан балалар сөйләү, аралашу, ишетеп аңлау, текстны уку буенча югары күрсәткечләргә ия булуларын исбатлый. Мондый хәлнең татарларда әле булганы булмый. Әмма ни аяныч, җитез хыяллар чигендәге бу дөньяның вакыты чикле була шул. Шундый зурдан кубы башкарган, күпме иҗади көчне, фәнни тикшеренүләрне үзендә туплаган бу эшне ни хикмәт туктаталар. Бүген бу дәреслекләрдән әле уңышлы тәҗрибәне белеп калган Татарстанда берничә мәктәп файдалана. Әмма киң кырлы мәгариф басуына чыгу өчен берничә укытучының, берничә мәктәпнең егәрлеге җитәрлек түгел шул. Ә сез үзегез менә бу эшегезне кызганмыйсызмы? Бик кызганам. Бик кызганам. Аны мин генә түгел, аны менә экспериментта катнашкан 119 укытучы бик кызгана. Бик нык уфтаналар эшләгән укытучылар нәтиҗәсен күргән. Федераль исемлектә юк, таләп шундый өстән. Ягъни китапханәчеләргә дә шулай тәкъдим ителә, җиңелрәк тәэмин итү, тикшерергә килгән комиссиялар алдында җиңелрәк җавап бирү җитәкчеләргә дә һәм укытучыларга да әлбәттә. Чөнки алар исбатларга тиеш булалар. Ни өчен, мәсәлән, федераль исемлектә булган дәреслекләр булганда, бигрәк тә күп еллар буенча алар менә үз укытучы өстенә алырга тиеш була. Татарча белмәгән балалар өчен текстлар бик авыр. Алар бу текстларны татарча аңламыйлар. Таныш булмаган сүз, таныш булмаган грамматика кагыйдәсе. Кызганычка каршы текст астында сүзлек юк. Китапның ахырында, азагында шундый сүзлек юк. Ну, кая бала бу сүзнең мәгънәсен белер, кызганычка каршы. 2 ел дәвамында татар телен үзлегеннән өйрәнгән тел галиме Алексей Арзамасов бу фәннең иң катлаулы якларын ачып бирә. Хәер, татар теленең фонетикасы да, грамматикасы да җиңелләрдән түгел. Балалар өчен язылган һәм бүген мәктәпләрдә кулланылышта булган дәреслекләр аерым бер игътибарлылыкны таләп итә, ди галим. Анда бик күп сораулар бар. Беләсезме, лингводидактика, методика тарафынан вот бу татар
теле буенча дәреслекләрне сыйфатлырак итәсем килә. Әлбәттә, бу бик зур проблема, и төрле өлкәләрдәге белгечләр бу проблема белән эшләргә кирәк, шөгыльләнергә кирәк. Һәм бу тел гыйлеме түгел, бу вөҗдан гыйлеме. Ничә еллар буе иләк белән су ташып, чиләк тулмый шул. Кемдер бу мәсьәләдә озын-узак бәхәскә тартырга мөмкин. Әмма соңгы елларда тел мәсьәләсе аерым бер мәгънә алганда, аның яшәешенә сорау билгесе куелганда, мөһимлеге үлчәнгәндә, аңа карата мөнәсәбәт сыналганда, барлык булган чараларны берләштерү, кешебезне бер йодрыкка туплау, булган галимнәребезнең тәҗрибәсен кире какмыйча файдалану зарурдыр. Төп мәсьәлә китап түгел. Төп мәсьәлә безнең бу хәлгә мөнәсәбәт. Ниндидер телне өйрәнә башлаганда ни өчен сиңа бу тел? Вот шундый сорау белән ничектер, яшәргә кирәк, һәм җавап табарга кирәк. Ни өчен сиңа татар тел? Ни өчен сиңа удмур тел? Вот шундый җаваплар булса, сиңа җиңелрәк инде телләр белән шөгыльләнергә, телләрне өйрәнергә. Тел ул матур сүзләр тезмәсе генә түгел икәнлегенә бу өлкәдә эшләгән галимнәребез бик яхшы белә. Шуңа күрә дә нинди генә тел өйрәнмик, без аның аерым сүзләрен шигырь сыман ятлаудан ары ул сүзләрнең әле эчке мәгънәсенә, халыкның бу сүзләр аша бирергә, акылыбызга сеңдерергә теләгән асылына, кыйммәтенә дә төшенергә тиеш бездер. Тел ул сүзләр өйрәнмәсе генә түгел, тел ул аралашу чарасы, фикер чыганагы булырга тиеш. Гамәлдән чыккан тел үлүгә дучар. Хәер, әле бу өлкәдә безнең тырыш каһарманнарыбызның балавы сыгып тормыйча, авырлыклардан коелып төшмичә, бөтен көчне җигеп бу мәсьәләне кулга төшереп була икәнлегенә дә инанулары, бу заман шире әле төзәтеп була торган бер нәрсә дип караулары өметләндерә. Без дә алардан калышмыйк. Әмәле билгеле бит, татарча сөйләшик.